Тышта шыбырдап яңгыр ява, тирә-якта кар катламы ята, ә инде Емелкиннар теплицасы эчендә җәй тантана итә. Биредә кыяр, помидор үсеп килә. Инде 1 май бәйрәменә Нурлатлылар үзебез җирлектә үскән кыяр, помидордан авыз итәрләр дигән өмет бар. Емелкиннар теплицада эшне гыйнвар аенда ук башлаганнар. Алдан орлыкларны туфракка утыртканнар. Хәзер рассадаларны теплицага күчерү белән мәшгульләр. 15 января мы посеяли помидоры. 15 гыйнварда без помидор утырттык. Сорт Ралли һәм Pink Paradise барлыгы 1700 дәнә. Кыярны 1000 төп утырттык. Сорт Меренга һәм Раис. Без соңгысы елда утыртабыз, чөнки ул бик тәмле. Меренга и Раис. Помидор 11 рәт итеп утыртылган, чәчәк атканнары да бар. 8 ел элек Василий Емелкин үз кишәрлегендә гади теплица ясап яшелчәлек белән шөгыльләнергә тотына. Хәзердә 86 яшендә булуына карамастан һәр көнне үсентеләрне үзе карап чыга ул. Растения хорошие, так видать, потому что это уже основа, это будущее урожая, хорошие. Теплицада эш тәүлек дәвамында көннәр яңгырлы, салкын, шуңа да гел ягып торырга, миштәр утын белән җылытыла. Үсентеләргә ашлама кулланмыйлар. Быел Емелкиннар яшелчәне яңа технология буенча үстерәләр. В этом году решили мы немножко... Быел без технологияны үзгәрттек һәм помидорны теплицада пленка астына утыртырга булдык. Һәм тамчылап сибүне булдырдык. Пленка белән каплауны интернеттан карап өйрәндек. Чөнки аның астында дымлылык саклана һәм ул үсентеләрне төрле авырулардан саклый. Көзен без тире сатып алабыз һәм аны теплицага таратабыз. Башка ашлама кулланмыйбыз. Емелкиннар гаиләсе бергәләп эшлиләр теплицада, шуңа да ниятләре кооператив оештыру. В нашем сельском поселении планируется... Безнең авыл җирлегендә 2 кооператив оештырылачак. Ул Василий Емелкин һәм Румия Петровлар гаиләләре. Василий Матвеевич яшелчәлек белән шөгыльләнү өчен тагын 2 җир кишәрлеге алды. Кару белән анда эшли башлаячаклар. Ә Румия Петрова кошчылык белән шөгыльләнә. Алар да үз эшчәнлекләрен киңәйтергә планлаштыралар. Эше булгач, ашы да бар. Май бәйрәмнәренә Емелкиннар шәһәр халкын кыяр, помидор белән тәэмин итәргә ышандыра. Үзебезнеке сыйфатлы шул.